Исәнмесез, эфирда яңалыклар тапшыруы, студияда сезне мен Лейсан Ханова сәламлейм. Төп темаларыбызга кыскача күзәтү тыңлагыз. Ут йөзләрчә метр мәйданны камап алды. Яр буе паркында янгын чыкты. Сәбәбе нәрсәдә? 58-дән 12 йортында яшәүчеләрне бүген эшләтә бәйрәм. Аларга республика һәм шәһәр көне уңаеннан яңа фатир ачкычлары да тапшырдылар. Урында Илсия Валиуллина булып кайтты. Бик матур, бик күңелле менә бәйрәм концертларын карадык әзрәк. Чәчәкләр фестивале от чабышлары мәйданда зур концерт. Республика бәйрәменең иң матур мизгелләре безнең репортажда. Бүген яр буе паркында ут чыкты. Янгын йөзләрчә метр мәйданны камап алды. Кырган үлән агач куаклар янды. Көчле җил утны тагын да ныграк таратты. Яр буенда төтен исе күрше тирә комплексларга кадәр барып җитте. Янгын сөндерүдә шәһәрдәшләр зур ярдәм күрсәтте. Мы с девчонками тут выскочили и тушили этот костер ветками, лопатами, чем могли. Там большую площадь потушили, пошли сюда, там вообще горит, там очень много горит уже. Со стороны лесной видно было, что там тушат, там большой очаг был. Там 100 квадратов, женщины сказали из МЧС. 30 август республика көне 58-02 йортының алданган өлешчеләре өчен икеләтә истәлекле булды. Аларга ниһаять 10 ел көткәннән соң фатир ачкычлары тапшырдылар. Барлыгы 307 гаилә үйле булды. Исегезгә төшерәм, 11 катлы һәм 8 подъездлы 58-02 йортын 2006 елда ук Химстрой төзи башлаган иде. Тик компания эшен башкарып чыга алмады. 2013 елда төзелеш бөтенләй туктап калды. Бары тик узган ел гына эшләр яңадан башланып китте. Теманы хәбәрчебез Илсия Валиуллина дәвам итә. Яркие обои и потолок звездный, да? Сделан классно. 7 яшьлек Аринаның сөенече эшенә сыймый, аңа бүген яңа фатирларын күрсәттеләр. Хәзер әнисе белән обой сайлыйлар. Быел кыз 1-нче сыйныфка укырга бара. Это моя комната, и в этом году мы купили квартиру, и мне сделали подарок к школе, и теперь я в ней буду жить. Стоимость ее была в 2 раза меньше, чем сегодня она стоит. На ремонт еще прилично у нас идет, конечно. Планируем заехать, если все хорошо, то к новогодним праздникам. Это хотелось бы. Рубаннар һәм 58-02 йортыннан 10 ел буе фатир көтүче шәһәрдәшләр өчен 30 август иң бәхетле көннәрнең берсе. Тантаналы шартларда 307 гаиләгә фатир ачкычлары тапшырдылар. Йортны Химстрой компаниясе 2006 елда ук төзи башлый. Тик фатирларны тапшыру вакыты 9 тапкыр кичектерелә. 2013 елда исә төзелеш бөтенләй туктап кала. Боз бары тик 2014 ел ахырында гына кузгалды. Шәһәр мэры Наил Мәхдиев үтенече буенча Профит төзелеш компаниясе төзелешкә алынды. Для нас здесь стоящих 3 праздника. Праздник, когда мы вместе с вами за очень длительный промежуток времени смогли решить важную для любого человека проблему крыши над головой. Днем нашего любимого города. Тантанада Татарстанның икътисад министры Артем Сдунов, Дәүләт советы депутаты Светлана Захарова катнашты. Кунаклар Сөләймановлар фатирында булды. Шатлык ичемә тимик үземнән бәреп чыга. Алланың рәхмәте яусын бөтенегезгә. Исән сау яшәгез безне бу көннәргә ирештерде. Аллага шөкер. Озакламый 58-02 йортында үй туйлары да башланып китәчәк. Шәһәрдәшләр хәзер ресурслар белән тәэмин итүче оешмалар белән килешүләр төзү белән мәшгуль. Фатир өчен документлары хуҗаларга 1 ай эчендә тапшырырга тиешләр. Илсия Валиуллина, Сергей Вильданов, яңалыклар. Хәзер Чаллының үз танкы бар. Җиңү паркының мемориаль өлешенә легендар Т-34 машинасын урнаштырдылар. Ул 1941 елда беренчеләрдән булып Ленинград блокадасында катнаша. Танкны тантаналы тәкъдир итүне республика көненә билгеләделәр. Бәйрәмгә ветераннар чакырылган иде. Автокала халкына легендар Т-34 танкын зур горурлык белән тәкъдим иттеләр. Аны Санкт-Петербург янындагы Стрельна шәһәрендә саклау базасында табалар. Шунда ук машинага реконструкция да ясыйлар. Дәүләт думасы депутаты Әлфия Кагулина сорау буенча, Чаллы өчен җиңү символын Россия Федерациясының оборона министрлыгы бирә. Реконструкция Парка Победы, обустройство мемориальной зоны, установка здесь боевых машин – не что иное, как отклик на гражданскую инициативу старшего поколения, который несет в себе позитивный заряд, побуждает к
к изучению истории. Бер минут тынлык белән яу кырында ятып калган солдатларны искә алдылар. Шулай ук җырлар да башкарылды. У меня в душе гордость еще даже за тех, кто воевал. Вот эти танки. Еще один сегодня по радио слышу, еще один привезут. И такая гордость. Надо, чтобы дети знали историю, знали, что такое война, что наш народ победил в самой жестокой, самой кровопролитной войне в истории. Это очень полезно, очень важно. Важно, чтобы помнили дети, чтобы знали, как была победа завоевана. Красота и вот на сердце хорошо. Мы вот в годы войны же мы же все это, как вот сейчас все видишь, и все смотришь на все, и с удовольствием смотришь. Это память, такая великая память. И будет она, мы уйдем из жизни, наверное, да, и память все равно останется. Экипаж машина боевой плакатындагы 4 танкист шулай ук бу тарихи вакыйганың шаһитлары булды. Алар үзләренең сугыш юлын Сталинградтан башлап Прагага кадәр барып җиткән. Берлинне алуда катнашканнар һәм исән калганнар. Я принес его, чтобы вот они... Безнең буын аларның батырлыгын онытмады. Шушы вакыйганы үз күзләре белән күрсеннәр дип бу плакатны алып килдем. Яшь киләчәк буын безнең бу якты бәхетнең нинди авырлыклар белән яулап, кан куеп алынганын белсен. Һәм булдыра алганча җиңү көнен якынайту өчен бөтен көчләрен куйганнарын онытмасыннар. Җиңү паркының мемориаль өлешен төзекләндерү алга таба да дәвам итәчәк. Т-34 танкы белән рәттән тагын 3 сугыш техникасы тора инде. Тиз арада Иосиф Сталин танкында урнаштырачаклар. Илсия Валиуллина, Рима Алексеева, яңалыклар. Шешекләр фестивале республика көненең аерылгысыз өлеше. Шалдан күреп әлеге бәйрәм күп кенә шәһәр, районнарда да үткәрелә башлаган иде. Шешекләрдән күләмле композициялар һәр вакыт игътибар үзәгендә булды. Тик быел Азатлык мәйданында алар юк иде. Шешекләр фестивале яңа форматта үтте. Шәһәрдәшләр үзгәрешне ничек кабул итте соң? Бу хакта алдагы сюжетыбызда сөйләрбез. Такие изящные, красивые костюмы. Стоит поаплодировать таким замечательным участницам. Быел бәйрәмнең төп өлеше сәхнәдә чәчәкләр булып киенгән кызлар чыгышы. Һәр елдагыча быел да маскарад яхшы оештырылган. Кызлар укытучылары һәм якыннары тырышлыгы белән табигый материаллардан эшләнгән күлмәкләрен кигән. Рәхмәт итәм минем укучыга Хусейнова Раиса Рауфовнага. Минем әнигә әйтәм бик зур рәхмәт. Минем композиция «Подсолнух» дип атала. Беренче ел бу бәйрәмдә катнашам. Бу костюмны без дизайнерлар белән ясадык. Быел Азатлык мәйданында халык яратып өлгергән күләмле чәчәк композициялары юк иде. Аларны парк һәм скверларга урнаштырдылар. Сәбәбе композициялар бөтен шәһәрне бизәп торырга тиеш. Тик үзгәрешне шәһәрдәшләр төрлечә кабул итте. Бик матур, бик күңелле менә бәйрәм концертларын карадык әзрәк. Чәчәкләр, орлыклар алдык. Ошамай. Гел соталарына айт базар ясап бетергәннәр. Чәчәкләр юк, композициялар юк. Шуңа ошамый дип кайтып барам. Бер кимчелеге теге елгыдан конструкциялар, матур конструкциялар монда түгел. Без шуларны карарга килгән идек ел сайынғы сыман. Быел инде аларны күреп булмый. Без балалар белән төрле комплекслар буйлап, аларны эзләп йөри алмыйбыз бит инде. Бары тик бер урында кичкенә мәйданчыкта күзге уңыш бакчасына тап булдык. Анда безне үзенчәлекле кабак каршы алды. Наш председатель ТОС Парковой Потапова Расима Хатмоловна вырастила тыкву-лебедь. Необычный сорт. Я впервые вижу. Съедобные, говорят. Свадебный коттедж. Вот это у нас гусеница идет, это невеста, замуж выходит, а жених у нее внутри яблоко. Жизнь-то у нас когда пошел? От Адама и Евы яблоко. Вот уже он ей встречает с букетиком, но сам еще не появился. Узган ел Гиннесның рекордлар китабына кергән 2 тонлы ярымлы пирогны сагынып искә алучылар да булды. Нинди причина микән, ни өчен булмаган бу ел? Ел сайын кирәкмени? Ел сайын кирәк булыр инде. Нигә ясамаганнардыр? Шуңа дип чыккан ик. Инде күләмле композицияларны парк һәм скверларда, бульварларда күрергә мөмкин. Алар барлыгы 18 урында урнашкан. Илсия Валиуллина, Сергей Вильданов, яңалыклар. Республика көне уңайыннан ипподромда от чабышлары да булды. Шалга Пермь өлкәсеннән Башкортстан, Удмуртия һәм күрше тирә шәһәр районнардан юртаклар килде. Алар барлыгы 7 төр буенча көч сынашты.
Ярышта һөнәри спортчылар гына түгел, һәвәскәрләр дә катнашты. Ат чабышларын карарга халык шактый җыелды. Күрше районнардан килгән җайдаклар һәм йорттакларның һәрберсенең үз җанатары. Суарманнар өчен болит итәдерим. Аллага шөкер, менә безнең йорттаклар беренче урынны алдылар. Молодцы. Горжусь Сарманым белә. Мизәнәне килде бер чабышта килде беренче Сарманнар әйтә, безнеке килде дисез, монда утырасыз Мизәнәне килде. Әзерәк алдылар. 1200 метр чаптылар ат өстендә. Йорттаклар бардылар 1600 метрга бардылар. Хәзер 2400 метрда булачак. Бара нормально бара, көндә яхшы. Бу тамаша халык күңеленә аеруча хуш килде. Аны Чаллы ат спорты мәктәбе бәйрәм өчен махсус әзерләгән. Это мы вам показали представление. Без сезгә казак егетләренең ат өстендә йөрү сәнгате күренешләрен тәкъдим иттек. Алар шулай сугышка әзерләнгән. Ат өстеннән сикергәннәр, сугышканнар, егылганнар. Чабып барган килеш җирдән әйберләрне алырга өйрәнгәннәр. Бу күнегүләр шуларның бер өлеше. Ярышта җиңүчеләргә акчалата премиялар һәм сертификатлар тапшырылды. Илсия Валиуллина, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Кич белән бәйрәм яр буе мәйданында дәвам итте. Салкын һәм яңгыр сибеләүгә дә карамастан, халык шактый җыелган иде. Шәһәр икътисады үсешенә зур өлеш керткән чаллыларны шәһәр, республика һәм дәүләт бүләкләре белән тәбрикләделәр. Чәчәкләр фестивале бәйгесендә җиңүчеләргә дипломнар тапшырылды. Бәйрәмдә шәһәребез артистлары Самосвета төркеме чыгыш ясады. Төнге күкне балкытып салют яңгырады. Татарстан, мин сине яратам. Татарстан халкын бәйрәм белән котлыйбыз. Чаллы халкын, үзем төп Чаллыныкы. Чаллыда яшим, Чаллыны бик яратам. Республика көне төгәлләнде, мөселманнар инде Корбан гаетенә әзерләнә. Быел дини бәйрәм 12 сентябрьгә туры килә. Бу республикада ял көне. Корбан бәйрәме ел сайын уразадан соң 70 көннән соң уздырыла. Әлеге зур бәйрәмдә гает намазлары укыла, Корбан чалына, бары тик игелекле эш һәм гамәлләр генә башкарыла. Корбан чалу бәйрәм намазыннан соң махсус урыннарда башкарыла. Бәйрәм 3 көн буе дәвам итәчәк. Быелгы нисапның күләме инде билгеле. Узган ел 17 мең сум иде. Нисап инде 24 меңнән санала. 24 мең менә шушы Корбан гаете көннәрендә артык хаҗәтеннән артык булган 24 мең акчасы булган кешегә инде Корбан чалу ваҗиб була, тиеш була. Бер Корбан чалырлык мөмкинлек бар икән, аны инде гаилә башлыгы исеменнән чаласың, ул барсына да аның әҗре барачак иншаллах. Һәр елдагыча Сугут Гарәбстанына хаҗ кылу башланды. Татарстаннан 100дән артык кеше, Чаллыдан исә 42 кеше юл алды инде. Хаҗиларның беренче төркеме Казан, Мәскәү, Дубай маршруты буенча очты. Дубайдан Мәккәгә кадәр алар автобусларда барачак. Юлчылар арасында Татарстан мөселманнары диния нәзарәте рәисе мөфти Камил хәзрәт Сәмигуллин да бар. Татарстаннан Сугут Гарәбстанына хаҗ кылырга чираттагы төркем иртәгә китәчәк. Алар 25 сентябрьдә Татарстанга әйләнеп кайтырга тиеш. Иртәгә белем бәйрәме укучыларга һәм мөгаллимнәргә яңа уку елында уңышлар, ата-аналарга исә сабырлык теләп, мин сезнең белән саубуллашам. Исән-имин булыгыз.